bir таптым. Мен де бір қызға бір таптым әлі. Сен нәрсе? Мәңгі білмейшексің Шопан. Сен де нәрсе? Башта сен айтыңды. Жоқ, Шопан тоқтайды, башта тапшырына башлайық. Анар айтасын айтыр бізге ме? Яра. Достар, эфирда ештерді қалашам. Не башладық? Айт. Жоқ, әміне сіздің білән. Анда мен, сен, аларында айтыр керек бетінен. Ол порышы болсам бүтін вазифаларына башқар. Яра. Достар, бүгін сіздің білән мен Шолпан һәм Руслан болашақпыз. Һәм біз башлаймыз. Идейінде Руслан айт сузма. Шолпан, білесің нәрсе интернетті таптым? 12 июнь 2010-ден Россия күні екен бет. Шундай зор бәйрәм, ал мен ғұмымен есінен шығып екен. Енді Руслан, өзің рәхатленіп 12 күнні яудесің, әсәбін ұмытқансың да. Өзіме де оңайсыз енді әзірек кіне. Сен нәрсе таптың? Нем? Мұхай тоғылыңды. Еді, оңтаған түрінде. Сен бет, нендер, қызық айбір тапты, мәйде деп баштағаның тұр мұсың башта сөзін? Яра, едем саған барысында сөйлермін, тек видеосына татсың. Сәлем туслар, әлгі моментта қой сығысына қора диңгез бұйында бұлырға қияланмай екен. Әмин инде мұнда. Һәм мен генә түгел, Россияның түрлі төбәкләреннән килгән табигатьнең язмышына битараф булмаган 50 мәктәп укучысы. Бүген меңнән артык бала Орленок бөтен Россия балалар үзәгендә табигатьне саклауга һәм ярдәм итүгә багышланган җир сулышы флешмобында катнашты. Экология дело каждого дип аталган бу акция халыкара балалар һәм яшь үсмерләр премиясе кысаларында узды. Әлеге премия Росприроднадзор тарафыннан гамәлгә куела. Росприроднадзор башлыгы Светлана Родионова да бу матур һәм глобаль чарада катнашты. Дети, которые хотят показать взрослым, на что они способны, и они готовы в это вкладывать свой труд. И для нас это большая ценность. Со стороны это видно, как детский труд и детское желание показать, участвовать в экологических программах, участвовать в защите нашей Родины от каких-то нарушений, потому что мы все-таки Росприроднадзор, и защищать экологию всеми доступными способами, для нас это очень большая радость, в первую очередь, и большая поддержка. Я чувствую, как они подпирают меня, знаете, многие из них выше меня, просто они подпирают меня в спину, и это не дает остановиться, это очень круто. И для меня, конечно, это большой заряд энергии. Экология дело каждого бәйгесендә илнең 26 төбәгеннән җыелган иң актив катнашучылар Орленок бөтен Россия балалар үзәгенең 6-нчы сменасына бушлай юлламалар белән бүләкләнде. Мин экология дело каждого премиясына күп эшләр җибәрдем. Без урманны тоткан җирне сат памяти дип атадык та, шул видеоны төшереп җибәрдек. Мин монда икенче тапкыр катнашам инде, чөнки минем экологиягә һаман да булышасым килә. Һәм Орленокта бик тә әйбәт ял итәргә мин шул Орленокка килер өчен катнаштым тагын. Чара кысаларында Россия табигать күзәтчелеге төрле тикшеренүләр үткәрү өчен аэропон һәм күп катлы гидропон җайланмалары уникаль лабораториясы булган экология класс ачты. Орленокта юл итүчеләр хәзер биредә хәтта кызыл китапка кертелгән үсемлекләрне үрчетә алачак. Вот если вы обратите внимание, сзади у нас одни из растений это самшит. Самшит благородный, который был в 2014 году почти на грани умирания. И вот сегодня в этом классе, который создан благодаря вашей энергии и желанию, мы выращиваем самшит и его высаживаем. Табигатьне яратып, аны саклау өчен чын күңелдән тырышучылар бүген үз хыялларын чынга ашырып Орленок балалар үзәгендә әнә шулай ял итә. Хәтта минем кебек бер генә көн кунак булучылар да бүтән бер кайчан да әйләнә тирә дөнья язмышына битараф кала алмас. Biz sizga qora dengizdan Орленок butun Rossiya bolalar үзәгеннән сәламнәр yo'llaymiz. Һәм табигатьне сакларга, аның кадерен белергә чакырабыз. Шолпан, сені күптен бик яхшы беләм бит инде, һаман да алдырга тырышасың мине. Мен сиңа биргән сораудан качыр өчен киләсе видео язманы карыйбыз дигән буласың. Ярар, мен инде мә кара. Нәрсе? Түркия, Греция, Кипр, Таиланд, Египет. Нәрсе инде бу? Илләр. Нинди илләр? Матур илләр. Юк, Шолпан, нәрсәгә сиңа бу илләр дип әйтәсең килә? Бу җәйне үткәрер өчен бик яхшы вариантлар.
Мен инде сине әлі тағын бірәр қызықлырақ тема тапқансың екенле дегенім, бір қызықты тема болса сенімен бәхәсләшеп, әрләшіп олырбыз деген мында енді мотор, бәр тұрында. Юк инде, Руслан, сен бит үзең менә бик тиздән Россия көне безнең өчен бик зур бәйрәм дип әйтеп тордың. Ә мин монда җәйне үткәрү өчен инде башка илләрне карап утырам. Хәтта минем дә вөҗданым буянып китте. Ләкин дә башта видеоны карыйк, аннары дәвам итәрбез. Сәлам дуслар, 19 май көнне дәүләтебездә зур бәйрәм. Пионерия хәрәкәтенә 100 ел тулды. Вакыт бара, актив яшүсмерләр күбәя. Һәм 1 июнь көнне актив балалар һәм яшьләр өчен Мәскәүдә фестиваль узды. Анда безнең Татарстаныбызның данын 30дан артык бала яклады. Һәм аларны 21 гасыр пионерлары дисәм, дөрес булыр. Бүген бездә кунакта чын пионер һәм 21 гасыр активисты булачак. Бүген әңгәмәбез пионерлар һәм яңа активистлар арасында булган үзгәрешләрне күрсәтер. Уртак якларны табырга да тырышачакбыз. Минем сул ягымда пионер ягын бүген пионер матбугаты ветераны Эльмира апа яклый. Ә уң ягымда балалар оешмалары советы активисты Айдар. Эльмира апа, сездән башлыйм. Пионериядә нинди элементлар бар иде? Менә сезнең галстугыз, шулар турында сөйләп китегез әле. Пионерияда безнең әлбәттә инде кызыл галстук. Шунсыз пионер була алмый. Ол комсомолның, пионерның һәм коммунистларның дуслыгын берләштерә. Аны менә бу тиене шушы оешмаларны берләштереп тора шикелле. Аннары активистлар пилоткалардан йөриләр иде. Ул ниндидер хәрби генә бераз гына хәрби уен элементларын кертеп җибәрә иде. Пионерның значогы бар иде. Һәм без мәктәп формасы башка төрле булса, ак кофтадан, зәңгәр итәктән, я кара итәктән йөри идек. Аңладым, рәхмәт. Айдар, хәзер сиңа күчәм. Бездә хәзер галстуклар бармы? Безнең оешмада хәзер галстуклар юк. Безнең футболкалар белән, менә мондай футболкалар белән алыштырды. Алар яңалыкны, яктылыкны һәм дуслыкны күрсәтә. Икенче сорауга күчәбез. Пионерия турында сөйләп китегез әле. Ул нинди оешма, кемне берләштерә, кайчан барлыкка килде? Пионерия инде 1922 елда нигез салынган. Владимир Ильич Ленинсендәге бөтен союз пионер оешмасы дип йөртелә. Һәм бөтен балалар, безнең илебездәге барлык балалар 10 яшьтән алып, комсомол яшенә җиткәнче, 14 яшькә кадәр шушы оешмада булалар. Айдар, хәзер сиңа күчәбез. Балалар оешмалары советы турында безгә сөйләп кит әле. Балалар оешмаларының советы Татарстандагы менә балалар өчен булган хәрәкәт. Ул 2006 елда оештыра. Безгә инде 15 яшь тулды. Биредә балалар үзләренә күрсәтәләр. Эльмира апа, пионерияда балалар ничек бүленә? Ниндидер рольләр бармы? Бар, әлбәттә. Балалар башта звеноларга берләшә, 10 баланы берләштерә ул. Бер класс отряд була, пионер отряды дип йөртелә. Димәк, пионерияда дружиналар, отрядлар һәм вожатылар булган. Хәзер без 21 гасыр активистларына күчәбез. Айдар, балалар оешмалары советы структурасы белән безне дә таныштыра әле. Безнең оешмалары структурасында балалар килсә, рәис бар. Активистлар алар советка оешалар. Пионерия заманы дәүләтебезгә бөек шәхесләр бүләк итте. Алар арасында космонавт Юрий Алексеевич Гагарин да бар. Хәзер үткән гасырның традицияларын саклап, күп төрле балалар оешмалары эшләп килә. Чын активист пионер кебек ышанычлы иптәш улларны хөрмәт итә, әниләрне кайгырта, һәрвакыт намус белән эшли. Бу нигезләр мәңге булыр. Шулпан әйттем бит инде, мен сине бөтенләйе белән өйрәнеп беттем инде. Менә алдагы сорауда да сиңа инде уңайсыз булып киткәчтән син тагын тизрәк видеосмага күчеп, җиңел генә котылдың. Руслан, беләсең бит инде, мин гел җәйне алдан ук уйнаштырам. Алдан ук. Инде җәйнең беренче аеның яртысы узды диергә була бит инде. Ярар, планштырмасам да планштырырга тырышам. Менә нигәдер гел җәй җитү белән миндә Россиядан китү теләге туа. Минем гел җылы барасым килә, яңарына күрәсем килә. Ничек шуның турында уйландым. Бигрәк күп килә икән синең Шулпан. Ярар. Бай, син хәзер кайда? Китапханәдә?
Менә хәзерге мезгілде сен қойда. Шолпан, сен бүгін менің сұрауларға ғылыммен дұрыс жауап бермесің. Бүгін сен хәзерге мезгілде ешлер тоқталыштап шырылды. Демек, біз бүгін эфирда. Біз эфирда дұрыс тек. Менің әйтесім келген, демек, сенің бүгін bütün проблемаларында шешілешек деп. Аңлашылды ма? Яры, әйді, видеозмені қорек анасы қалиді бітірірбіз. Сәлем, дуслар! 6 июнь рус теле көне. 1799 елда бу көнне бөек рус шагыйре һәм язучысы Александр Сергеевич Пушкин туган. Һәм бу бәйрәмнәр уңаеннан Ширеккүл паркында Пушкин Фест фестивале уза. Июньнең 1-6 көне әдәбиятта, музыкада, сәнгатьтә рус мәдәни традицияларын саклауга юнәлдерелгән вакыйгаларга бик бай булды. Фестиваль рус теле көненә һәм Александр Сергеевич Пушкинның туган көненә багышланган. Июнь башында Казанның үзәгендә 3-нче Пушкин Фест рус мәдәнияты фестивале узды. 1-3 июньдә Пушкин Фест тамашачыларны Александр Сергеевич Пушкин исемендәге мәдәни үзәк мәйданчыкларында концертларга, спектакльләргә, күргәзмәләргә, әдәби һәм сәнгать программаларына җыйды. Нам интересен фольклор, нам интересен вот этот заглянуть, как оно было там, что из этого можно сейчас применять и использовать. Ну и просто погулять, хорошая погода, хорошая компания, друзья здесь, и здесь классно. У нас в Чебоксарах есть свой клуб, фольклорный клуб, мы встречаемся, мы учим песни старинные, разбираем обряды, мы танцы поднимаем, мы их учим, смотрим. Одежду немножечко, то есть то, что носили, допустим, в нашем регионе, в соседних регионах, в Татарстане в том числе. То есть все это тоже развиваем, стараемся популяризировать, так скажем, такое традиционное направление. 4 һәм 5 июньдә Ширеккүл паркында гаилә бәйрәме атмосферасы тудырылды. Биредә ярминкә, төрле мастер-класслар, кызыклы халык уеннары, урам тамашалары уздырылды. Биредә рус язучыларының һәм шагыйрьләренең мәдәни мирасы төрле яшьтәге кешеләрне берләштерде. Нас пригласили, даже можно так сказать, из соседние регионы. Нам очень нравится. Вот мы тут собираемся проводить народные игры, танцы, песни. В Казани всегда весело так проходит. Мы приезжаем на вечерки, на детские, на взрослые, помогаем с организацией, помогаем завести. Ну, во-первых, мы ездим по разным деревням, по разным селам, в том числе по селам, где жили наши предки, собираем фольклорные материалы. Соловейку, кукушку, уговаривал, полетим, кукушка, в темные леса. Фестивальдә катнашучылар арасында Атава-Е фолк төркеме, Санкт-Петербургтан Папья Мошенники Петрушка театры, фольклорчы Сергей Старостин, Мәскәүдән этнопчы Екатерина Бурдаева, Татарстан Республикасының фольклор коллективлары һәм күп санлы башка кунаклар бар. Фестивале Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы һәм Татарстан Республикасының Рус милли мәдәни берләшмәсе ярдәмендә Александр Сергеевич Пушкин исемендәге мәдәният үзәге оештырды. Нишлим инде мин? Әлеге жейіліп иркінләп отырығыз. Сізге неше еш, исемегіз нешек һәм нендей шикаятьләрегез бар? Руслан инде. Юк, мен бүгін сіздің психологыңыз. Шуңа күрә миңа хөрмәт, ихтирам белән мөрәҗәгать итүегезне сорыйм һәм тынычрак булыгыз, зинһар. Ярый. Минем исемем Шолпан. Иркенрәк. Миңа 20 яшь, һәм җәй җитү белән миндә гел Россиядан кайдыр китү теләге туа. Ләкин сез дөрес аңлагыз, мин туган илемне бик яратам. Бик тә кызык һәм бик тә катлаулы ситуацияле сезне. Кем? Руслан Илшат улы. Менә шулай ипләп дәвам итәбез. Минем бер фикер бар сезнең әлеге проблемагызга туры килә торган. Тик минем бәям кыйбат һәм миңа сез видеозны белән түләргә тиеш булачаксыз. Ярар, мин түләрмен, тик башта ярдәм итегез. Башта түләү, аннары ярдәм. Килештек? Килештек. Тынычланыңыз. Карыйк. Алсу. Руфия. Эльмира. Ясмин.
Әдилә, Алсу, Язиля, Лилия. Гөлназ, бүгін мұнда мотор қызлар бик көп болашақ. Чөнки Илхам лайфта қонақта. Яшьлек кызлары. Менә шундыйлар. Яшьлек бию төркеме халык биюләрен һәм стилизацияләнгән биюләрне башкаручы коллектив. КФУның филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты каршында оешкан бию төркеме. 2005 елдан бирле эшләп килә. Күп кенә бәйге һәм фестивальләр лауреаты. Яшьлек бию коллективына 2005 елда безнең институтыбызда нигез салына. Бию коллективы хореография сәнгатенең бик күп төрләрен берләштерә. Татар халык биюләре, стилизацияләнгән һәм эстрада биюләре. Без инде татар милли биюләре белән бер рәттән, шулай казах, рус, болгар биюләрен дә өйрәнәбез. Шулай итеп инде 15 елдан артык бию коллективыбыз тамашачыны милли биюләр белән сөендерә. Бию белән сез күптәннән шөгыльләнәсезме һәм әлеге коллективка эләгү кыен булдымы? Гомумән безнең коллективта күбебез кичкенәдән халык биюләре белән шөгыльләнәләр. Һәм инде алар үзләренең төбәкләрендә, районнарында шулай халык биюләре белән коллективларда чыгыш ясаганнар. Һәм инде безнең мәктәбебезгә каршы безнең институтта шушы яшьлек коллективы булды һәм без монда барыбыз да эләктек. Отбор этабына килгәндә эләгү авыр түгел, әгәр дә син матур һәм дөрес иттереп бийсең икән, монда барган кызлар бөтенебез дә бик яхшы, профессиональ дәрәҗәдә биебез һәм без моңа бик шат. Сезнең коллективыгыз нинди биюләр башкара һәм аларның үзенчәлеге нәрсәдә? Без күбесенчә татар биюләре биебез һәм безнең һәрбер биюебез үзенчәлекле, аерым бер сюжетка корылган. Безнең биюнең төп үзенчәлеге булып, ул поддержкалар тора. Без төрле биюдә кызларны күтәреп, матур поддержкалар эшлибез. Әлбәттә, без һәрбер яңа биюдән ниндидер яңа күтәрүләр уйлап чыгарабыз, һәрбер биюне ничектер яңаша бизәп җибәрергә тырышабыз. Шуңа аларны өйрәнергә кирәк, ләкин без кызлар барыбыз бердәм, тату һәм нинди генә күтәрүләр булмасын, без барысын да менә дигән итеп эшләп ясап чыгабыз. Һәм әлбәттә, сәхнәдә ул тамашачыларның ярдәме белән дә син анда шундый илһамланып китәсең, әллә кайда күккә булса да нинди генә күтәрү булмасын, барысын да башкарып чыгарга була. Ялгышмасам, сез бик күп кенә фестиваль һәм бәйгеләрдә катнашасыз. Араларында үзегезнең күңелегезгә кереп калган берәрсе бармы? Коллективыбыз бик күп конкурсларда катнаша, ул да булса студентлар язы, День правокурсника, Отан, Ягымлы яз бәйгесе һәм 20 елда күп кенә фестивальләр онлайн узды. Шуңа күрә без аларда да катнаштык һәм күп җиңүләр яуладык. Кызлар сезнең белән сөйләшкәч, сезгә карап торгач, минем үземнең дә бик биергә өйрәнәсем килеп китте. Бәлки сез миңа да ниндидер хәрәкәтләр күрсәтерсез? Әлбәттә, әйдәгез, киттек. Нинди хәрәкәтне өйрәнәчәкбез без алсак? Хәзер барыбыз безгә бергә күрсәтик. Әйдә, карыйм әле. 1, 2, 3. Аха. Мин тыгайын әйтә алам, миннән бу килеп чыкмайча, әйдәгез берәнди җиңелрәк бәлки хәрәкәтләр барды сездә. Әйдә, җиңелрәк өйрәник. Башта 6нчы позициягә басыйк һәм куллар белән. Бер якка, икенче якка. Беренче якка, икенче якка. Беләсезме, миңа калса, бию бик шәп килеп чыксын, өчен монда мин булмаска тиеш. Шуңа күрә әйдәгез әле карыйк кызлар ничек биюләр икән. Жан дускайым, мин сандугач син каем. Сайрар идем яннарыңда сине сагынган саен. Сайрар идем яннарыңда сине сагынган саен. Тыңлайм сезне, Руслан Ильшатулы. Ярый, Шопан, алай демен җитәр. Теге үзем бигрәк карт хис итә башлыйм. Синең очракка килгәндә, Шопан, әйме? Нәрсә әйтәсең килә? Сиңа җәй иге ялларны чит илләрдә түгел, Россиядә үткәрергә кирәк. Шул булды мин синең психолог ярдәмең. Соң булай да бит инде мин Казанда ятам. Минем күңелемдә яңалык сорый. Әле булмаган урыннарда буласың килә. Шопан. Россия бит Казан белән генә чикләмәй, Россия иң зур илләрнең берсе. Яңа җирләр кирәк. Мәсәлән, синең Алтайда булган бармы? Юк.
Қырымда? Юқ. Байкал күлеген көрген бар ма? Әйтіп те тұрмаған қашыла. Міне, Шопан көресің, сен нендей зор болған елде көп кіна мотор яңа жерлеріне көрмегенсің. Деймек, сен еркіннеп жейіңні Ресейді өткері оласың, аның бір жерінен бір жеріне барғанда, сен ел сайын барғанда да яңа Россия шекілі тойылашақ. Нешесің сен? Россияда болған мотор ұрынаны қарайдым. Ярай, ізлетір, молодец. Біз әліге тұрмышшылар білен олдағы видеозын атып қалып алайық. Достар, сіз бір күнге болса да келешекке барып қойтырға қияланайдыңыз ме? Мен әйе, нәқмына шуның үшін біз бүгін келешек шәһәрі Иннополиста, һәм оның бүгін туған күні. Келешекте туған күндеріні нешік бәйрәм ете екендерін қазір білербіз. Мен татарша сөйлешемін. Неше бен білесіз сөйлешесіз? Сұрауларға көшейік. Әйде басыңыз, әйде басыңыз. Міне бетіне сіз бүгін Иннополис шәһәрінде әйме. Сіз мұнда ғыммен тұрасың, әлі қонаққа келдіңіз ме? Мұнда тұрабыз. Міне бет, нешек мұнда көшірге болдыңыз? Біз енді мұнда 4 ел тұрабыз. Міне нешек сізге келешек шәһәрі? Дегейбет. Быйыл Иннополис өзінің 7-ші туған күнін бәйрәм итті. Һәм әлігі шараға ул 12 меңнен артық қонақ жиды. Что ты сейчас делаешь? Не шлисим сихазер. Я сейчас раскрашиваю деревяшки, которые потом могут пригодиться, завязать их на рюкзачок, когда пойду в школу. Ага. А нәрсе үшін керексің? Зачем это надо? Но мне кажется, что это будет лучше, чем делать блестящие какие-то белки, которые больше привлекают внимание, делать какие-то полезные. Ага, полезные. Кереклейбер, яхшы. Менә монда түрлелер бар. Это тоже твои, да? Да. Қарағыздар, ничек мотор? Қонақларны әлігі бәйрәмде Стрижи пилотаж төркемінің авиашоуы, фотозона, Хауа еланнары театры һәм балалар үшін анимацион программа көтілді. Бәйрәмнең иң төп артистлары буларак рэпер Баста һәм Золото музыкаль төркеме чыгыш ясады. Сразу Харыма, а это что какая-то шаманите, да? Нет, мы показываем тибетскую чашу, которая поющая чаша. Жырлы тұрған чашаларда буламын? Есть такие чаши, которые поют? Да, тибетская чаша. Хотите проверить у себя на ладошке? Айдагыз, айда. Так, давайте. На ладошку нужно делать вот так вот, прям широко-широко. Итак, теперь давайте мы видим водичка, капельки не шевелится. Чтобы звук появился, у нас нужно сделать так вот. Но я не буду это делать, я буду просто ее вращать вокруг нашей чаши. Карма у вас чистая? Аллах шүкір болайлы. Оп, чистая у вас карма. Да? О, меня ведь. И вот чувствуете вибрации прекрасно? А сейчас смотрите, что с водой происходит. Курсет. Су белән нишләй? Әллә, сілер білесің, бұл шыннан да келешек шәһәр екен, достар. Исәнмісіз мәйдан біраз сілеп кетігіз әлі, әлігі бәйрәмге нешік келерге болдыңыз? Біз мұнда тұрабыз. Иннополис шәһәрінде. Но нешік сізге келешек шәһәрі? Бик матур. Келешек яқшы, воздух яқшы, сулыш яқшы. Халықлар добрый. Міне, видно, яқшы. Бүгін міне әлігі шарадан нәрсе күтесіз? Яқшылық енді. Яқшылық. Исәнлік саулық болсын барымызға да. Иннополис шәһәріндегі бәйрәмебез дәвам ите. Біз аны тағын бір қат туған күні белән құттықтайбыз. Һәм алға таба да уңышлар тіләп қалабыз. Нәрсе Шолпан, Калининградқа билетлер қарайсың ба әлі? Юк, мен әлде Россияда булган мотор урыннарына карыйм. Алар шу кадәр күп, мин нәрсә сөйләргә кая барырга да белмим.
неге же шул кадәр кыска икән ул? Білім бір жолпа, міне біздің топ-шоуда неге шулай қысқа мекен, міне не хәтлік матур қызық әйберлер бар, әйінде ең қызығына келіп жеткендегіне, қызған шақтағына топ-шоу ақырына яқынлаша да қойы. Шул, ләкин шунысы яхшы, киләсе тапшырыны көтү вакыты, киләсе җәйне көтү вакытына караганда тизрәк килеп җитә. Әлбәттә. Әйінде бүгенге қызған шаққа шу вакытыбыз шикле булганга күрә, топшырубыз ахырына якынлашты. Һәм инде әлеге мизгелдә шулпан нәрсә дибез? Киләсе чаршыларга кадәр. Хуш-хуш. Хуш-хуш.